Dostlar, bugün sözümüz mine şuşa motor, kızıl, жемішлі миләш турында булыр. Миләш инде ул безнең йорт бакчалары янында, орманнарда үсә торган, әрәмәләрдә үсә торган агачларның берсе инде. Бигрәк тә без бүген сөйләрбез аның миләшнең менә шушы безнең мәдәниятебездә ничек кулланылышы, ничек менә әдәбиятта, мәдәниятта аның ничек язылышы вариантлары турында әйтеп үтәрбез. Ырымнар буларак инде шул ук менә мәсәлән балаларның кагылыш өлешен әйткәндә, яңа туган балаларның башлыкларына миләш тәлгәше куялар. Миләш тәлгәше кую бу инде аларны балаларга күз тиюдән саклау дигәнне аңлата. Аннан соң инде балаларның менә беләгенә дә, беләзек өлешенә дип әйтәгән, менә шушы өлешенә дә аларның шушы миләшне кую гадәте бар безнең халкыбызда. Бу да шул күз тиюдән саклау дигән bir ырымнарга таянып эшләнелә инде. Менә бу игътибар итсәк, безнең күп кенә авылларда, йортлар кашында, ихаталарда миләшләр бик күп була. Миләшләр утыртыла дөресрәге. Менә шушы миләшләрдә шул ук йортка күз тиюдән саклау максатыннан утырталар. Гадәттә. Инде менә көз көне шундый мотор булып, менә шундый шаулап үсеп, гөрләп үскән миләшне менә шундый фонарга охшаган җимешләре сүздә юк. Хөсетле кешеләрнең күз явын алып, менә шул саташтырып, өйгә карата булган, башка мәсьәләләргә карата, кешеләренә карата булган иләрдән читкә алып китсен өчен эшләнә торган, дөрес әйткән шундый ырым инде менә бу. Тагын шундый бер ырым да бар. Инде бу шулай яңа туган балалар белән бәйле, ул да булса инде без бит гадәттә балаларга инде элегрәк инде бигрәк тә бишек үстергәннәр бит инде балаларны. Без дә шулай үскәнбез. Менә шундый вакытта балаларның бишеккә вакытта аларның бишекләренең кыршавына шушы тармакланып торган миләшнең тармакланып торган өлешен куйга торган булганнар. Бу нәрсәгә өчен куелган инде? Шушы гаиләдә инде шушы сабый кебек тагын да тармаклар саныча балалар булсын дигән ният белән эшләнгән. Менә мондый ырым да бар. Аннан соң икенче ырым инде вафат булулар белән бәйле, ул да булса, менә вафат булган кешеләрнең кайбер әрвахлар инде җанына тынычлык таба алмау, шулай бу дөньяга, теге дөньядан бу дөньяга кайтып йөри дигән күрүчеләр булган инде, шул кайтып йөри дигән ышанулар булганлыктан, шушы миләшнең 7 шатта үскән миләшнең менә шулай алып кайтып күпмедер инде ботакларын дигән кебек шушы кайбергә алып килеп, шуның кайбердә аны күмә торган булганнар. Бу инде халык ышану буенча менә шушы теге дөнья белән бу дөньяны бәйли торган бер өлеш дип уйланган инде, шундый бер ният, вакыйга. Без инде миләшне гади миләш кенә дип уйламыйк. Миләш ул менә изгиләштерелгән агачларның берсе.